Яңалыклар чыгарылышын күркәм эшләр изеннән сәхифәсе белән дәвам итәбез. Чираттагы репортажны Әлмәт районыннан әзерләдек. Бу көннәрдә әлмәтлеләр Украинадагы хәрби операциядә катнашучы ватандашларыбызга чираттагы гуманитар ярдәм озатты. Бүгенге сәхифәдә сүз хәрбиләребезгә ярдәм чараларын оештыручылар турында. Ярдәм итәргә әзер булу, кешелеклелек һәм тугрылык кебек сыйфатлар авыр вакытларда сынала. Республикабызның бер генә кешесе дә Украинада барган махсус хәрби операцияга бәйле килеп туган вәзгыятькә битараф кала алмагандар. Без юл тоткан Әлмәт районы ярдәм чараларын баштан ук иң югары дәрәҗәдә оештырган районнарның берсе. Гуманитар йөк җыйганда хәрби җитәкчелек җибәргән исемлек нигез итеп алына. Нәкъ менә ихтыяҗ булган әйберләр әзерләнә. На самом начале организовали правильную работу. Был создан штаб в городе. Biz baştan uq dərس itib işini uyuştura aldıq. Şəhərdə ştab bulduruldu. Ona ən bilimli həm təcrübəli kişilər kirtildi. Tip maqsad əlbəttə humanitar yük toplav üçün akçalar tabu. Ярдәмнең төрле юлларын эзлиләр Әлмәттә. Кышкы суыкларда җылы киемнәргә ихтыяҗ аеруча зур. С момента начала объявления о частичной мобилизации 21 сентября 21 сентябрьдә өлешчә мобилизация башлану турында игълан ителгәч, безнең мәдәният учреждениеләре хезмәткәрләре хәрбиләребез өчен оек башлар бәйләргә тәкъдим итте. 36 авыл җирлеге 50 клуб бу идеяны хупладым. Бу эшкә кушылырга теләүчеләр күп булды. Яшьләр арасында да волонтерлык хәрәкәтенә кушылучылар күп. Шулай итеп, алар тиз генә эшкә дә өйрәнәләр һәм ватанпәрвәрлектә купшы сүз генә булмау аңлашыла. Хәзер менә сез күрә аласыз безнең менә яшь кенә волонтерлар, кызлар, алар безнең күп. То есть алар менә шундый эш белән шушы юнәлешкә икенче төрле карый башлыйлар. Шушы ватанпәрвәрлек аларның эшләренә керә. Күркәм эшләр эзләребезне Әлмәт шәһәреннән ерак түгел урнашкан Минлебай авылына китерде. Җирлекнең башкарма комитеты бинасында хәрбиләребезгә яшеренү өчен маскировка ятмәләре үрәләр. Инде менә шушлай материалларны кисәбез бәйләргә җайлап, аннан әзрәк менә шулай юлчкалар ясыйбыз. Ике ягына да әбиләребез бик тырыш, исәнлек бирсен аларга. Әзрәк булса да безнең дә көчебез кирсен дибез инде солдатларга. Файдасы булсын, оплансын, күрмәсеннәр, дошманнар аларны күрмәсеннәр, ябылсыннар. Бетсен сугышлар бәбем. Яшеренү өчен бу ятмәләрне ясау технологиясын апаларга Альбина Сәйфетдинова өйрәткән. Каждый человек, наверное, задумался, чем он может помочь ребятам. Беребез ничек ярдәм итә алу турында уйлагандыр. Уртак эшкә кушылу чарларын эзләгәндер. Мин үзем егетләргә ничек булышым икән дип озак уйландым һәм интернетта маскировка өчен сеткалар ясау турында мәгълүматларга тап булдым. Жан тынычлыгы, күңел тынычлыгы, иман байлыгы берсен, ике дөньяның рәхәтен бирсен. Балаларыбыз исән сауланып кайтсын. Мин сөйләй алмыйм. Her birisi özü etiyse nisyanına simyasyonuna koysunlar. Balalar isen sağ. Туқма кисәкләре белән yetмәгә догалы сүзләр, изге теләкләр дә үрелә. Күңелдәге хис кичерешләр моңнар булып агыла башлый. Yeşilliğine koyunar hislerin. Biz indi менә шушы сеткаларыбыз безнең унавын үрсәк, унысы да яндырып атарык җиңү килсен дип телибез шул күңелебездән шулай булсын. Тагын бер яңалык свечи ясый башладык. Консервный банкалар җыябыз авылда. Шуларга картонкалар куеп, шушлай матур иттереп ясап. Менә что ясыйбыз да аңарга парафин заливать итәбез. 6 сәгатьтән 8 сәгатькә хәтлек яналар ди. Шуңа күрә без шуларны ясарга уйладык. Әнә шундый изге күңелле, оста куллы, тырыш кешеләр яши Минлебай авылында. Бер генә дә буш урын юк безнең авыл җирлегендә. Халык күркәм, халык дус эшләй. Безнең авыл җирлегеннән менә Украинага частичная мобилизация буенча 8 кешебез китте, 8 егетебез.
Барса бүгінгі күндә исән сау, Аллаға шөкер. Авыл бик бердәме, эшчән. Авыл халкына бик зур рәхмәт әйтәсем килә. 2022 ел азагында Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов гадәттәгечә республикабызның иң лаеклы кешеләренә дәүләт бүләкләре тапшырды. Тантанада билгеләнеп үтүчеләр арасында Дамир Батталов бар иде. Бүгенге героебыз өчен туган җир, хәрби хезмәт һәм намус дигән төшенчәләр беренче урында. 7 апрельдән 22 июньгә хәтлек мен барс эш составында спецоперациядә катнаштым. Шуннан кайткачтан инде ничектер бер айма вакыт үткәч, егетләр белән связьдә булдым да, егетләр әйтә, Дамир, мөмкин булса ярдәм кирәк. Егетләргә Воронеж, Ростов егетләре белән бергә кушылып, гуманитар ярдәм ясадык. И менә шушы гуманитар ярдәмне ясаганнан соң инде бу шул именно безнең булган 3-нче барс отрядына. И ничектер бер-ике вакыт үтте дә, миңа инде Әлмәттән администрациядән шалтыраттылар да, Дамир, син шундый эш белән шөгыльләнгәнсең икән, синең каналларың бармы Украинага җегетләргә гуманитар ярдәм күрсәтергә кирәк дип, Тимир батальонына беренче гуманитар ярдәм ясарга булдык. И давай без нәрсә телибез шуны илтмик, сезгә нәрсә кирәк дип алардан список сорадык. Уже шушы списокны ул вакытта безнең Әлмәт шәһәрендә уже штаб төзелгән, шушы штабта полностью карап, ничек булдыра алабыз, егетләрне, бизнесменнарны подключать итеп уже мәдди ярдәмне шулай җыеп гуманитар ярдәмне дип әйтгәндә җегетләргә илтеп тапшырдым. Хәрби операция вакытында килгән яшьләргә ярдәм итү турында. Безнең барыбер менә бу Әлмәттән киткән җегетләрнең опыт бар. Мин үзем спецназа служить иткәннән соң без как бы и морально, и физически әзер бардык. Бер-ике ай без инде спецоперациядә катнашканнан соң шул җегетләр белән без менә шул Рөстәм белән генә калган идек. Рөстәм әйтәм идек, булгандыр инде кайтыйк мәйтәм семьябызга, гаиләбезгә мәйтәм. И шулай дип сөйләшеп утырганда безнең яшьләр алып килделәр. Яшьләр инде бу яшь буенча яшь түгел, сугышка добровольцлар килде. Аларга карап торабыз да, ничек алар окопка бара, ничек алар сугыша, алар беренче шартлауда да сузылып ята башладылар да, Рөстәм әйтәм булмый икән, әйдә буларны әзерләп, ничек тә булса үзебезнең урынга достойны егетләр калдырык дип, тагын бер айга калдык. Элек мин инде менә бу спецоперация башланганчы, алып баручы җырчы булып йөрдем. Менә шушы сугыштан кайткачтан уже миңа звонить итәләр, интернет аша связьгә чыгалар. Минем бит инде псевдоним Бульдозер. Бульдозеровый кайттың, әйдә безнең туйны үткәрделәр. Хапайларым әйтәм, башымда шушы җырлап, биеп йөрү түгел шул әле Украина белән нык занят дигәч кеше аңлый. Чөнки на самом деле шушы җегетләр белән мин көндә связьдә. Мин телевизор караган юк, мин җегетләр белән связьдә, обстановкаларын белеп нитеп торам. И җегетләр өчен көне-төне янып йөргәчтә ничек җырлыйсың инде ул? Дөресен әйткәндә җырлыйм мин аны өйдә гармунымны тартып җибәрәм, моңланып алып, гитарада уйнап алам. Но менә шушы тизрәк инде шушы сугышлар бетеп, яңадан шушы үземнең основной эшкә җыр, музыка, ничектер халыкка, халыкның күңелен күреп, җырлап йөриселәр килә инде. Ходай бирсә, тиз генә шушы эшләрне бетерсәк, Аллаһ бирсә, җиңеп чыксак, шушы фашизм, нацизмны бетерсәк, яңадан җырга кайтабыз инде, Аллаһ бирсә. Килеп туган вазгыятьтән канәгать булмаска тәнкыйтьләргә мөмкин. Шул ук вакытта хәлне уңай якка үзгәртү өчен тырышырга, уртак эшкә үз өлешеңне кертергә дә була. Бу әлбәттә авыррак. Безнең бүгенге геройларыбыз шундый катлаулырак, ләкин барыбыз өчен дә мөһимрәк юл сайлаган кешеләр. Ания Гыйбадуллина, Ринат Сахибгәрәев, Кадрия Мирсияпова, Татарстан яңалыклары.